Сәлам достарым. Бүгінгі геройларыбыз үзләренең көр тавышлары белән айрылып торучы Казан егетләре төркеме. Әлеге төркемгә шушы көннәрдә 25 ел була. Аларның җитәкчеләре Рафаил абый Мәҗитов бу егетләрне һәр вакытта да яңадан-яңа җырлар өйрәнергә этәреп тора. Бүген инде без Адәм белән Хава тапшыруында әлеге егетләрнең гаиләләре белән таныштырабыз. Әйдәгез. Казан егетләренең иң акыллы егетенең гаиләсе белән танышабыз. Нишләп сез иң акыллы егет диюгә көлә башладыгыз? Юк, кем әйтте аны иң акыллы дип? Башкалар. Кой, нинди дип әйтергә кирәк? Юк, мин юк, алар кем ул инде? Ул акыллыга санамыйм мин үземне. Үзеңне иң нинди дип әйтер идең? Бәлкем тыйнактыр. Иң тыйнагы дип әйтергә? Белмим мин. Менә хатыныгыз әйтте иң тыйнагы дип. Артык эмоциональный түгел мин. Сен олай хисле түгел, сен тыйна. Юк, хисле, ләкин ул иң тыйнагы, бу миңа гасанып туры килә. Асу белүемчә сез Кореев театрында эшлисез һәм бик күп җырлы рольләр башкарасыз. Иң истә калганнарыңны санап идегез әле. Галия Бану, Башмагым, Зәйтүнәкәй, Лейла Мәҗнүн. Нәкъ төп рольләрне башкарасыз инде алайса сез. Кәҗүл читектә уйныйм егет булып. Ике артист булган гаиләдә ничегрәк бала үстерәсез? Авыр дип әйтмәс идем, ата-аналар да булыша ике яктан да. Алайсаң рәхәтләнеп тагын берничә бала алып кайтамыз. Анда план бармы? Планнар бар, ләкин 1-2 елдан ала бирсә. Ала бирсә. Менә без Казан егетләрен сәхнәдә карап беләбез. Алар инде һәрвакыт елмаеп торалар, көләләр, уйныйлар. Өйдә Фәнил нинди? Өйдә Фәнил тыйнак. Өйдә Фәнил чын ир, аның сүзеннән без чыкмыйбыз. Ул кайтканны көтеп торабыз, ул кайтмыйча ашарга да утырмыйбыз астарыга. Алайсаң сездә чын тәртип инде. Аның нинди сәер гадәтләре бар Фәнилнең? Хатын-кыз йокыдан беренче торып, әзерлек табыннарны әбезнең киресенчә. Унда сәерлек миндәме, андамы, ансын белмим. Юк, бу сезгә бәхет елмайган дигән сүз асыл. Ул мине аңлый, мин аны аңлыйм. Менә өстәп китәсем килә Фәнилнең шундый бер качествосы бар әйме. Ул нинди нәрсә булуга карамастан да ул үтенә бергә шөкр итеп яши. Аның менә юк менә шундый дөнья куып, менә борчылып, тынгысызланып, менә бар икән безнең яшәр урыныбыз бар. Булачак, Алла бирсә барыбер ул аңар тынгысызлыгы юк аның анда. Демәк, ул матди як артыннан артык куып, үзен һәм гаиләдәгеләрен борчый. Без начар яшибез дип тә әйтәсе килми минем безнең бөтен әйберебез бар. Торырга фатирыбыз бар, балабыз бар, Аллага шөкер, исән-сау, әти-әниләребез исән-сау, машина йөрергә бар. Иң мөһиме сәламәтлек, күңелебез тыныч безнең. Менә без дөнья артыннан шундый әйбер бар Фәнилнең качествосы артыннан, дөнья артыннан кумый. Ирегезне сагынып көтеп торасызмы? Ох, ирем кайтуына тизрәк өйләрне җыштырыйм, ашарга әзерлим. Әлбәттә, андый ул һәрбер хатын-кыз да шулай булырга тиештер дип уйлыйм. Өлгермәгән очракларда да, театрда булганда да, ием җыелмаган булса да, менә, әйме, мистер Итвейда, ием җыелмаган булса да, ашарга пешкә булырга тиештер. Әлбәттә. Ул бит чыгып кайта. Сез менә гаиләдә шулай бер-берегезгә мәхәббәт аңлатып утырасызмы? Ох, сагындым сине, ох, яратам сине, ярый сиңа чыкканмын, ярый сиңа өйләнгәнмен. Бармы шундай әйберләр сезнең? Күбрәк минем яктан буладыр ул. Күбрәк син яктан? Безнең мәсәлән, без бер-беребезгә карата мәхәббәт сүзләре әйтмибез. Әмма ләкин кайсы вакытта шулай итеп янына утырам да, нәрсә булды, син мәтән мин сине яратам, сине сагындым. Кайсы вакытта теге неожиданно булып чыгайм анда әйберләр. Минем тарафтан. Мен теге шаярып кына әйтеп куям, теге фотларга, мен тәм бигрәк матур инде син дип. Бигрәк матур хатын инде. Мен теге, үзем теге специально әйтә торган андый гадәт юк. Менә кеше әйтә бит, гашык булдым, ә мин аның үзенә гашык булмадым, аның тавышына гашык булдым. Тавышына гашык булдым. Беренче. Ул 2нче ел курста укыганда, мен 4нче курста укыганда, мин түзмәдем. Үзем беренче тәкъдим ясадым.
Ничектен SMS җибәрдем. Телефон номерын табып, SMS җибәрдем. Шуннан соң без очраша башладык. Мин консерваториягә кердем, фәнил училищены тәмамладым. Армиягә. Фәнил армиягә китте. Фәнил 1 ел армиядә. Без армиянең соңгы елларында транзаран китереп хушлаштык дип әйтсәк тә була инде. Гәрәч, аннары армиядән кайтты да шалтыратам. Минем синең белән бик серьезно сөйләшәсем килә. Минем син белән йөрисеңме, әллә өйләнергә йөрисеңме? Минем әгәр дә өйләнмәсәң икән, йөрибез, өйләнмәсәң икән, пока. Шундый. Yok ama min Şunu şart koy değil mi? Min aslında училищеда теге укыра килгәчтен күргәчтен бик gördük кыз иттереп. Күрдем әйе. Ма шәһәр кызы, яшел үзәндә шәһәрдә үскән кыз бит инде мин. Кади авыл баласы дигән күр. Безгә андый кызлар бит инде теге артык курс алмыйлар улар. Олырак та 2 яшькә бит инде. Шуңа мен артык игътибар да итәргә теләмәдем, дөрес әйткәндә. Минем аңлавымча, демәк, Алсу беренче булып игътибар иткән, Алсу беренче гашыйк булган, ләкин бүгенге көндә иң ныгы сез яратасыз. Әйе, яратам. Демәк, хатын кыз теләсә, демәк сез үзегез яратам. Демәк, тандым без мен матурым. Нормально вообще. Sana kekuk, sana tanrımı, sana kekuk, sana tanrımı. Kıllara soldum kekuk'um, başarıma aldım günlerimi. Yanlarımdan ussam, kuş tirpip güne. Yüreğim sindi başkınıp dibe. Ağırlıgan kelep, kara gözlerim. Ürümüşen şık gözlerimin. Ağırlıganday gözlerim. Naz dolu yıla yüzlerim. Sinegine neyem bit güzelim. Uyla gülsine yana bit yüreğim. Ağırlıganday gözlerim. Дөресен сөйләячәксез. Дөресен сөйләячәкме? Хатыныгыз үпкәләмәячәкме? Хатын үпкәләмәячәк. Белсен бөтен татар иле, нинди хатын белә яшәгәнне. Ничек диде гүзәл исемегезне? Гөлсәбирә. Гөлсәбирә. Бигрәк үзенчәлекле исем сезнең хатыныгызда инде. Кем куйды икән бу исемне? Мин түгел. Минем әти. Сезнең әти каян алды икән ул шундый исем? Минем әбинең исеме шундый. Әбинең исеме шундый. Һәм сезгә куйганнар. Мондый исем сездә генәдер бүгенге көндә бигрәк матур. Ничек дип эндәшәсез инде хатыныгызга? Гөлсәбирә. Бу бит бик узын исем. Бик узын. Һәр вакыт шулай әйтмисездер бит. Гөлсәбирә аның әбисе бүген көндә дә исем сау. 93 яшь әбигә. Шул әбигә нитеп исем кушканнар инде минем хатынга да. Сабыр булганда Сабирә дип эндәшәм. Матур булганда Матурым дип эндәшәм. Кырыс булганда эндәшеп тормыйм. Шәп кер алмассың икән, килеп ит алмассың икән дип кенә эндәшәм. Төрле вакыт була бит инде гаилә булгач. Демәк, кайсы вакыт булуына карап шулай эндәшәсең. Ә менә ачуың килгәндә нәрсә дип эндәшәсең хатының? Эндәшми? Эндәшмисең, гомумән. Юк. Ни өчен менә Гөлсәбирәне сайладың? Дөресен әйтәм, мин хатынга үзенә әйткән юк, мин кайттым да, миңа 21 яшь булмаган әле. Мәйтәм, әни мин өйләнәм дим. Мәйтәм, ничек инде? Мәйтәм, шулай, мен кыз таптым дим, кызым бар Шалгыныкка. Мин өйләнергә телим дим. Ул әле тормышым бит башламаган да, яшьлегем бит әле синең бара, бик яшь бит 21 яшь тулмаган. Юк, мәйтәм, всё, любовь, морковь, мин әйтәм, кая фотосын күрсәтә әле, фотосын күрсәтте дә, анда әнинең сеңлесе дә бар я, Соня апай. Үлән бу бит төлкегә ошагандай. Вакытта минем хатының шеше кара дип әйтәләр бит. Неме кыска, теге вакытта студент вакытта солярийда эшли ул администратор булып, кап-кара каяндыр ял итеп кайткан теге заграница яшәгән кеше кебек име. Теге безнең нигә ошамаган халыкка име. Соня апай әйтә, бу төлкегә ошаган бит ди. Менә әйтәм, шушы төлкене яратам мин һәм шуңа өйләнәсем килә ди. Мин шулай әйтә инде аннан соң алып кайттым. Икенче бер атнадан Гөлсәбирәне таныштырырга. Ниндирәк ул Илнат гаиләдә? Илнат бик серьезный, строгий.
гастрольдан ие Йөгереп кайта. ие. Илнар, Менә кышкырады. кышкырады. Тыңламагандай ма кызым рәгәйдә? Ни эшләп кышкырасыз, Илнар? Шундый матур кызларыгызга. Ничек кышкырмыйсың? Спорт таләп итә кышкыруны дагын, дисциплинаны дагын. Чөнки ул инде профессиональ дәрәҗәдә спорт белән, нәфис гимнастика, художественная гимнастика белән шөгыльләнә. Малайны дагын бик шаян, үзем шикелле, мен хатын да теге энергичный дип әйтгәндәйме? Дисциплинаны бик яратам инде, соңга калмаган кешеләрне яратам. Вакытында булырга тиеш, һәм урында тәртиптә булырга тиеш бит. Шул вакытта гына син башка халыктан, башка кешедән таләп итә аласың. Әгәр син гаиләңдән ди тәртипле икән, син хакың юк башка кешедән аны таләп итәргә. Ул менә гаиләдә җитди дисез, гаиләдә таләпчән дисез. Кыен түгелме монда йөрдәр яшәү? Юк. Таләпчәнгә ашаган. Моңа бит әле ярарга да кирәк. Әйт дөресен. Җиңел түгел дә, мин шулай дип уйлыйм. Чөнки күп вакытыбыз гастрольдә үтә. Гастрольдән кайтасың да бөтен начар энергияны Иде чыга. Идешә. Чөнки сәхнәдә елмаеп кына Сәхнәдә елмаеп кына торырга кирәк. Халыкка мин матур, мин чибәр, миндә матур кеше юк диләр. Шулай кына торырга кирәк. Моны шаркын ике шаратна. Тискәре энергия ул бар булышыкмы, чөнки без егетләр белән дә теге дустана мөнәсәбәттә. Әлбәттә инде кайткач, безнең өйдә инде Аллага шөкер тәртип. Ул ияләнде, балалар ияләнде, алар инде сагынып көтеп торалар. Әмма ләкин безнең гаилә теге шундый серьезный гына бармый. Без төрле батыллар үтә безнең гаиләдә. Без бергәләшеп, дүртәүләшеп. Бату. Әйе, биергә мөмкин, җырларга мөмкин дис. Менә кичә генә булды бездә. Шундый теге җүләрләнеп алган вакытлар да була. Кызның исеме ничек әле? Диана. Диана. Кем җиңде соң биюдә? Кайсы яхшырак бии? Кичә кем яхшырак биеде, синме, әллә минме? Әллә әниме? Әйт әле дөресен. Әти бәтрәк биеде. Аха. Син нәрсәләр эшли беләсең? Ярышларга йөри, төрле шәһәрләргә шәһәр күрә. Соревнованиялар. 19 19 кубкасы бар 6 яшьтә. 19 кубок бар синең 6 яшьтә. Аның инде күбесе беренче урында. Мөсәбирә, иң төп сорау шушыдыр мөгаен. Бу егетләрнең барысын да кызлар бик каты яраталар, артларыннан чыгып йөриләр. Барысын да көнләшәсез. Мин көнләшмим. Анекдот кебек булды. Юк. Бөтен дөньяга кычкырып әйтәм. Безнеңки бала бар. Кемнең карыйсы килә? Килегез, булышыгыз. Балаларда юк арага булышыгыз. Әйе. Нәрсә кызардың? Илнар, хатын-кызның көнләшмим дип әйтүе монда яшь шибәрирдән. Бу анекдот каршыганмы? Юк, дөрес түгел. Анекдот каршыган әйе. Көнләшергә сәбәп тә бардыр, чөнки инде әйткәнчә гастрольләр кайтмыйбыз. Сез бик аралашучан бит инде. Әмма дә ләкин елмаеп исәнләшәсез. Әмма дә ләкин бөтенсе белән минем 2 бала бар. Минем хатыным бар. Әгәр дә гастрольдә берәй шибәр кыз очраса Илнар. Ул гастрольдә шуринды шибәр кызлар. Ул бит инде меңләгән концертны залда ничек инде кил әбиләр генә утырмый бит. Әбиләрне дә матурлар бар. Бит әбиләр дә ярата. Алар мине ярата. Ишмәс әбиләрдән хатыны да көнләшми. Проблема да юк. Көнләшеп алды. Берсендә Инстаграмга гел әбиләрне кертә башлагач, син әзрәк ниттең әле дип өйдә ни чыгарып алды. Ничек син аларны үбәсең? Син нишләп аны әбинең иреннән үбәсең дип әйтәм. Яратам, ничек мин үбмәскә тиеш. Мин кешеләрне яратам, мин дөньяны яратам. Булгалый. Так, Гөлсәбирә, әйтегез әле. Менә бит ачугыз килгән. Просто биләшәсе килде. Ничек алай эшли ул? Иреннән үбә. Мине үбәргә кирәк. Әбиләрне түгел. Ул нәрсәләр таләп итәсез сен? Үзеңә внимание бик күп сорый. Үзенә. Әйе, гөл. Гел үзенә. Нарцисс.
Ишеткән бармы? Нарцисс, әлбәттә, үз-үзенә сокланып утырышы. Ул бит даже теге, белмим, нинди праздник булса, бәйрәм. Кем матуррак гаиләдә, шуңа балалар ошаган. Бөтен балалар минем шул илнатка ошаган инде. Мен кеше сорый. Мин суррогатный мать шикелле вынашивать иттем. Кеше сорый. Нигә балалар сиңа ошаган? Мин әйтәм. Гаиләдә кем матуррак, бала шуңа ошаган. Дидем дә бездә хатыны генә ошаганда, шаярып кына инде. Соң бит инде балаларыңның үз иреңә ошавы, ул бит инде бик зур бәхеттер. Бәхет инде, бәхет. Просто Алай кирәкмәс идеме? юк, просто хатын кызга да внимание кирәк. Мин бит инде аңа ничә айга җибәрәм, нәрсә гастрольләргә. Ничә атнага, Шул. Сез аннан сорагыз, көнләшәмесез ул? Внимание. Хәзер сорыйм, көнләшәсезме соң инде, үзегез? Мин ышанам тулысынча 100%. Беренчедән, әгәр дә ышанмасам, мин бу сферада эшли дә алмасам, тыныч кына күптән бөтен сәламәтлегемне көнләшеп итеп, инде һәм гаилә була да алмас. Икенчедән, рәхмәтле ул минем балаларымны караганга, тиеш дәрәҗәдә тәрбия биргәнгә. Мин бик нык яратам. Һәм мин аны гел әйтмим, бик сирәк әйтәм, әмма дә ләкин ул ярату сүзе минем күңелдә һәм йөрәктә. Күңел бакчамда син иркәгелем, сылу чәчкәгә тиңлимен үзең. Карлыган кебек кара күзләрең, гашык булганымны сизмәдем. Мин вообще яшә алмыйм. Теге мәхәббәтсез булмас иде. Әйе дим. Шатлыкларны җәләмәй, уң ягымда минем әтием, сон ягымда минем әнием. Яраткан энемне кочаклап, барыбызга исәнлек телиме. Афәрин, кызым, молодец. Дус ишләрем уйный көлә, мин генә көлмим. Уйынның да ямен тапмыйм, ни булды белмим. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Сезнең бит әле гаилә тормышы да башланды гына. Аллага шөкер, менә. Ширбәт ай диләрме? Рәхәт чак, матур чак, чәчәк аткан чак. Без әле менә күптән түгел 22 сентябрь көнендә инде бергәләшеп матур гаилә корып җибәрдек. Аныңча озак йөрдегезме? Аныңча 3 ел, 14 елдан 14 елдан, 4 елдан арткан икән инде менә 19 Сез әле мәктәп укучысы гына булгансыз. 11 классны тәмамлап килә. Әйдә, инде сөйли башла. Камилә, бу урында бик күп кызлар сездән көнләшеп утырадыр. Шул кадәр яраталар иде бит инде Айдарны. Яраталар хәзердә. Шулаймы? Ничек таныштык? Көнләшеп белмисезме аның шулай диюләреннән? Мин көнләшәм, сер түгел. Но бер-беребезгә битне свобода бирергә кирәк. Вот, шуңа күрә мин көнләшүемне күрсәтмәскә тырышам. Ләкин ул барыбер күрә һәм сизә. Конечно. Көнләшеп нәрсәләр эшлисез? Инстаграмын күзәтеп барасыңмы? Аш серләреңне. Инстаграмда Карыйсыз. карый. Кемнәр лайк иткәнеме, кемнәр Кемнәр куйган? нәрсә язган, комментарийлар, кемнәр лайклар, нәрсә. Бөтен нәрсәне карыйм да инде. Дөньяда нәрсә бара, башында белеп тора. Шушы гаилә тормышына ниндер кысаларга керү кыен булмадымы үзең өчен? Барыбер син бит иректә генә яшәгән, ничә яшькә кадәр. Димәк, син белүемчә, аяк акыл белән хатын сайлагансың. Миңа кирәге кызларны сынарга, аңларга, шуннан да алар белән менә якын арага кер алдыннан мин шуннан да белергә тиешем. Аның төрле әйберләргә ничек үзенең эмоцияларын, ничек карашларын миңа бу әлбәттә бик кызык, бик кирәк. Кызлар сайлаганда кайсы якларына игътибар иттең? Ул әлбәттә аның беренче кыяфәте. Икенчесе әлбәттә аның нинди темаларга сөйләшүе, нәрсә аңа кызык, бәлки ул гел зарланып торадыр. Бар бит шундый кызларда. Мин инде аларны ничектер читләбрәк узарга тырыштым теге. Гаиләдә яшәргә кыен була бит үзеңә. Тагын кайсы яклары мөһим иде?
Син бик акыл белән Ярата килгән. белү. Ярата белү. Илһамландыра белү. Минем өчен бик мөһим. Менә хатыным янында утырганда, өйгә кайткач, әлбәттә минем илһамлану көче шун хәтле көчле нык. Мен инде кайткан сайын, өйгә кергән сайын, кочаклаган сайын, рәхмәт дип, шуңа күрә сине тапканым бит дип сөенеп, менә яши башладык. Үзенә белән йөргәндә, йөри башлаганда ул миңа әйтте, син ашарга пешерә белмәсәң, мин синең белән йөрмәс идем диде. Менә бу әлбәттә ашарга пешерү кыз өчен. Менә яры искә төшердең әле. Мөһим сыйфатның берсе. Бик мөһим. Ярату хисе әлбәттә иҗат кешесендә ул бар, ул булырга тиеш. Чөнки без менә иҗат иткәндә безнең белән ул мәхәббәт, менә шу илһамландыру, илһам хисләре безне алып бара. Безгә ниндер көй җибәрә, ниндер шигырь сүзләр җибәрә. Син менә үзең дә сүзләр, шигырьләр язгач, аңлыйсың инде тошта. Менә гашыйк булу мизгелләре ул бик кирәкле сәнгать иҗат ягында. Мин гашыйк булган кызга ниндер хисем уянды икән, мин тизрәк студиягә барам да, иҗат итәм. Бу ниндер кызык шундый моментлар булды. Ләкин бу чынлык бит. Бу чынлык. Менә татар мәктәбендә укыган ул. Татарча гына дуслар белән сөйләшеп, аралашып үскән ул. Әлбәттә бу минем өчен бик зур плюс. Мәчеттә шулай әле ул белем алган, анда укырга өйрәнгән, бисмиллалар, дугалар өйрәнгән, шуңа күрә молодец инде. Күп яктан тфу-тфу-тфу, менә күз тимәсен. Инде үзеңә берүк инде малай, менә. Күптән инде әйтер сүзләрем бар. Хыялларым күңел түрендә. Айга бары ашам йөрәгемне. Ай тапшырсын сиңа сиремне. Күзләремә бер каравың җитә. Барлык кайгыларым югала. Әллә син бар әле бәхетемә. Әллә син бар әле дөньяда. Мин гадәттә сорыйм ир белән хатыннан бер-берегездән туймадыгызмы дип. Сез менә бер-берегездән туймыйсызмы? Бик кызык сорау. Бу сорауны күп кеше бирәсе киләдер. Шунында һәрбер тамашачының туймадыгызмы бер-берегездән? Ничек сез менә җегетләр бит дип. Бу шунындагын безнең өчен бик җиңел бирелә. Без барыбыз дагы авыл җегетләре, безнең күңелебездә шул авылда тәгәрә буйнап үскән әйберләр, без гади җегетләр барыбыз дагы. Һәм гадилеккә гади булсак тагын безнең һәрберебезнең бик зур максатларыбыз бар. Бергәләшеп без инде шулай итеп бергә иҗат итә алганыбыз өчен чыннан бик шат. Егетләр дә шат дип уйлыйм. Әлбәттә. Без инде бер-беребезгә терәк булырга тырышабыз. Авыр вакытларда, авыр минутларда, рәхәт вакытларда без бергә, мунчага барганда да без бергә, сәхнәгә барганда да, сәхнәгә чыкканда да без бергә. Бик күңелле, бик рәхәт. Шуннан да бу күп артистлар булай берне бәлки тотта карамаганнар, тоеп та карамаганнар. Шулай итеп тыгыз дус булып эшләүгә, яшәүгә. Шуннан да. Шулай да сезнең арагызда менә берегез хуҗа кебегрәк бармы? Хуҗабыз безнең бар, безнең продюсер хуҗабыз. Аның турында шулай әйтеп үтәсебез килә. Аның исеме Мазитов Рафаэль Евгеньевич. Аңа бүгенге көндә 74 яшь. Ул әле дә безнең белән яшь егетләр кебек рәхәтләнеп йөри, сикереп, биеп, җырлап. Сезгә җырлар сайлашып, әйме? Безгә җырлар сайлашып. Без студияда һәр көнне иртәнге сәгать 10-нан җыелабыз һәм инде безнең иҗатка кагылышлы bütün сорауларыбызны, bütün тәкъдимнәребезне шунда бергәләп аралашабыз, эшлибез. Һәм инде Рафаэль абыйыбызга чынында бик зур рәхмәт. Аның түземлеге өчен, чөнки шушы көнгә хәтле, шушы яшькә хәтле җитеп, ул һаман да әле аңа кирәк, ул һаман да үзенең эшкыннарын, үзенең энергиясын әле безгә бирә. Тәҗрибәсен, үзенең алтын киңәшләрен безгә әле дә бирә. Аңа чыннан да бик зур рәхмәт. Исән сау булсын, безнең белән эшләсен әле. Менә ул безнең хуҗа. Ул безнең хуҗа инде. Сезнең шулай да бәхәсләшеп, талашып, үпкәләшеп йөргәнчә буламы? Бәхәс түгел ул. Сугышка җитми инде. Бәхәс безнең өчен ул иҗади процесс. Без инде әйтәләр бит, в ссоре рождается истина диләр мәле. Шуңа күрә без инде
һәр кешенең үз фикере бар, әлбәттә, ул аны җиткерергә тиеш. Ярый да менә сез идеяме? Что син әйттең, иретте хуҗа булды, шулай була, әйтергә була. Әле хатын кызы ничек тә бит инде үзеңне кабырга була. Монда бит алай түгел. Юк, дөресен әйтәм, ярар. Без фәнгә яраклашырга тырышабыз инде. Без һәр вакытта фәннең характерсы яраклашка хатын кыз ролен үтәгән вакытларда бар. Авыз йомып калган вакытларда бар. Аны аңлатырга җиңел. Безнең арада армиядә булган кеше, ул фәнил. Егетләр, нәрсә телисез? Сезне караучы кызларга. Менә кайгырып утыралардыр. Эх, шундый шәп егетләр өйләнешеп беткәннәр ди. Башламагыз, әләләрнең өйләнмәгән тагын берсе бар, кызлар. Безнең Айнур турында сөйләп үтәргә кирәк. Бу ни өчен Айнурык? Чөнки бер һәм. Чөнки аның хатыны юк. Гаиләләр, бу тапшыру гаиләләр өчен диделәр безгә. Барлык гаиләле кешеләргә, балалы кешеләргә исән-сау, исән имин, сәламәт тормыш теләп каласыбыз килә. Һәм сәламәт балалар. Сәламәт балалар. Мең рәхмәт сезгә. Белеп хәмдә белеми кылган гөнаһларына кишер аллам. Миндә синең бу дөньяда үзеңә тодырган бала. Әй Ходаем ташламашы, күрсәт син мәрхәмәт, күңелемдә дәртем булсын, йөрәгемдә мәхәббәт. Шәр суым җирем өчен, сулар галам булган өчен, шундый матур җир йөзендә кеше булып туган өчен. Шәр суым җирем өчен, сулар галам булган өчен, шундый матур җир йөзендә кеше булып туган өчен, шундый матур җир йөзендә. Кемдер нәни шатлыктан да сөенеп көлә белә. Аппак кар бөртегендә дә матурлык күрә белә. Кешеләргә нәрсә җитми, менә шул бәхет була. Үзең ирешкәне генә иң бөек бәхет була. Тик шулай да бәхет артык тулып китмәскә тиеш. Алга өмет калсын өчен нидер җитмәскә тиеш. Һәр бер көннең, һәр бер мизгелнең кадерен белеп, әй Ходаем, мең рәхмәт дип яшәргә насыйп булсын дусларым. Исәнмесез.